Hürmetli tыңлаучыларыбыз, безгә исә чираттагы тәбрикләү хаты килеп ирештем. Үзебез әни булгач, баланың нинди газиз, кадерле булуын аңладык. Чынлап та, бала гомеренең һәр мизгелен сөенеч, шатлык белән тутыручы икән. Безнең дә иң якын, иң хөрмәтле кешебез әниебез бар. Безнең әниебез Дүртөйле районы Гөлек авылында яшәүче Ахмадуллина Сәҗидә Камал кызым. Гомер юлын якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әниебез. Сине 55 яшь тулу уңае белән кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы әти белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әтиебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басырга булышканың, яратып, сөеп, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әним. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син, әни, безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кешем, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәүлегебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек күрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Әни, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең. Туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Әни, син балаларыбызга да ягымлы дәү, әни. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әти белән бер-берегезгә куаныч, төрәк, ышаныч булып, озак гомер итегез. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сыенып яшәргә язсын идем. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр сиңа. Әни, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгын, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бар тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул, безне сөендереп, озын-озак яшә. Безне яратырга, кешеләргә ихтирам белән карарга һәм тормышта үз урныбызны табарга өйрәткәнегез һәм өйрәтеп кенә түгел, үзегез дә нәкъ шулай яшәгәнегез өчен без әти-әниебезгә зур рәхмәтле. Кадерле әниебез, ихлас күңелдән сине туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез, чиксез. Синең кебек сабыр, михербанлы, саф күңелле, уңган әниләр бик сирәктер. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Үстердең, кеше иттең. Барыбыз да мең рәхмәтләр укып, озын гомер телибез сиңа. Киләчәктә әти белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Ралиф, улың Руслан, Рануз, киленең Эльвина, кызың Рәмзия, киявең Илнур, оныгың Амир.